إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على سيدنا ورسولنا وحبيبنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне үзенең киң рәхмәте белән барлыкка китереп тәрбияләп торучы безләрне, адәм балаларын һәм җеннәрне үзенә гыйбадәт кылыр өчен дөньяга китергән Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва таалагә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез һәм мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан, яратып әйткән, яратып әйтелгән салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызга да файдалы гыйлемнәр алып, ягъни кабул була торган, гамәл кылына торган, ихласлык белән баетылган гыйлемнәр алып, шушы гыйлемнәребез белән гамәл кылып, Аллаһ Раббыбызның рәхмәтенә, ризалыгына ирешүләр насыйп булса иде, Аллаһ Тәгалә насыйп булса иде. Җомга хөтбәсен башлаган вакытта күп мәртәбәләр җәмәгать ишеткәнегез бар. Өченче укыла торган аятны Әхзаб сүрәсеннән. Я әйюһәлләзина аману. Бу аятның, бу чакыруның, өндәүнең инде мәгънәсен бөтенебез диярлек белә, күпләребез белә. Әгәр онытмаган булсак. Бу Аллаһ Тәгаләнең өндәве. Я әйюһәлләзина аману дип дәшә Аллаһ Тәгалә. Эй, мөэминнәр, эй ышанучылар ди. Нинди өндәү белән килә ышанучылар дигәч? Иттакуллаһ ди. Тәкъва булыгыз. Тәкъвалыкны күрсәтә торган сәбәпләрне Аллаһ Тәгалә төрлечә аңлата. Ничек тәкъва булырга? Ягъни тәкъвалык дигән сүз менә Аллаһ Тәгаләнең газабы теге якта, аның ачуы, газабы, бу якта син. Син шушы газаптан сакланыр өчен уртага тәкъвалыкны куярга тиеш. Ягъни викая, ягъни саклану чарасы. Уртага куй тәкъвалыкны. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә әйтә, Иттакуллаһ, Аллаһ Тәгаләнең газабыннан, ачуыннан сакланыгыз. Һәм төрле-төрле сәбәпләрен күрсәтә. Аллаһ Тәгалә Җәһәннәм газабыннан, үзенең газабыннан, ачуыннан саклану юлларын төрле-төрле күрсәтә. Шушы чакырудан соң, иттакуллаһ дигәннән соң, мәсәлән, Ниса сүрәсендә Иттакул ваттаку ваттакуллаһ аллази тасаалуна бихи вал архам. Аллаһ Тәгаләгә карата тәкъва булыгыз, чөнки сез, ди, бер-берләрегездән сораган вакытта, Аллаһ хакына дип сорыйсыз, ди, ул вакытта Аллаһ исегезгә төшә, ди. Аннары әйтә, вәл архам. Туганлык җепләрен саклагыз. Туганнарыгыз белән араны өзмәгез, дип Аллаһ Тәгалә әмер итә. Һәм менә бу тәкъвалык була. Әгәр дә син туганнарың белән элемтәне яхшыртсаң, бозылган араларны яхшыртырга тырышсаң, аларга ярдәм итәргә тырышсаң, менә бу була тәкъвалык. Син үзеңне уттан сакладың дигән сүз. Ә бу аятта җәмәгать Әхзаб сүрәсендә нәрсә дип әйтә Аллаһ Тәгалә? Я әйюһәлләзина аману иттакуллаһ, тәкъва булыгыз дигәч, нәрсә ди? Ва кулу каулан сәдида. Яхшы, дөрес, турысын әйтә торган, гадел булган, дөрес булган сүзләрне әйтегез, ди. Яхшы булган сүзләрне әйтегез, ди. Ул әйтү, ул сөйләү нәрсәгә кайтып кала, җәмәгать? Нәрсәдән башка без сөйли алмыйбыз? Телдән башка. Аллаһ Тәгалә әйтә, Телләрегезне тыегыз, телегез белән иллә мәгәр яхшы булган сүзләрне генә сөйләгез. Кемнедер мыскыллый күрмәгез телегез белән. Үз файдабызны күрәбез дип алдый күрмәгез. Ялганга шаһит булмагыз. Кешене үзе югында мөселман кардәшләрегезнең гаепләрен сөйләмәгез, сүз йөретмәгез. Ишеттеңме, фәлән кеше фәлән булган, тегән булган дип. Ягъни гаебен сөйләмәгез, анарга зыян итмәгез. Бухтан сөйләмәгез, бухтан яла якмагыз. Кемгәдер барып, Кемнедер турында яла якмагыз. Бухтан, ягъни клевета. Бөтенесе тел. Шуңа күрә җәмәгать Абдулла ибн Мәсгуд радияллаһу анһу ишеткәнебез бар күп мәртәбәләр ул сәхабә турында. Чандыр гына, ябык кына гәүдәле сәхабә. Нәзек кенә, ябык кына, аяклары нәзек кенә булган. Пәйгамбәребез үзе шаһитлык кыла, аның ике аягы Ухуд тавыннан да авыррак дигән сәхабә. Радияллаһу анһу. Ислам өчен шушындый зур хезмәтләр куйган сәхабә. Абдулла ибн Мәсгуд кече хаҗ кылган вакытында Сафа дигән тауга менә. Анда Сафа һәм Мәрвә таулары бар. Ике арада җиде тапкыр хаҗ кылучылар йөгереп уза. Сафа дигән тауга менә дә үзенең җәмәгать теленә дәшә, үзенең теленә. Без үзебезнең телебезгә шулай дәшә алабызмы, юкмы, җәмәгать? Карыйк әле. Я лисән ди, я лисән, эй тел. Эй тел ди. Кул хайран. Яхшы сүзләрне генә сөйли күр. Тәгънәм, шигъри юллар белән әйтә ул аны. Я лисән, кул хайран тәгънәм. Хәерле булган сүзләрне сөйлә ди. Ганимәтле булырсың, ягъни байлыкка ия булырсың ди. Имин булырсың, тыныч булырсың, рәхәт булырсың, ди. Кул хайран тәгънәм. Күп байлыклар, күп файдалар алырсың үзеңә, ди. Икенче юлны әйтә. Вәскут ан шәрри тәсләм. Начар сүзләрдән тыел, ди. Сүгенү булсын, мыскыллау булсын, Рәнҗетү булсын, сүз йөртү булсын, гайбәт булсын, бухтан булсын, яла ягу. Алдау булсын. Тукта ди шул эшләрдән ди тәсләм, сәламәт булырсың. Сәламәт булырсың. Тыныч булырсың. Дип әйткәч, ахырдан әйтә, мин кабли ән тәндәм. Үкенечкә калгынчыга кадәр. Үкенечкә калгынчыга кадәр теленә дәшә, үзенә үзе дәшә бит инде ул җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм ни өчен тел хакында шуңа күп әйтә? Кем дә кем үзенең аяк арасындагы әгъзасы белән, ике сакал арасындагы, ике яңак арасындагы әгъзасын тыйса, ди, гарантия бирсә, ди, шуны гөнаһлы эшләрдә кулланмаска. Шушы ике әгъзаны гөнаһлы эшләрдә кулланмаска, кулланмаса, гарантия бирсә, мин анарга гарантия бирәм җәннәтне. Тел. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм Гукбә ибн Амир дигән сәхабәсенә нәрсә дип әйтә? Менә үткән җомгада җәмәгать сөйләнде котылу хакында, кыямәт көнендә котылу. Гукба ибн Амир Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм янына килә дә сорый, "Я Расулаллаһ, мән наҗа?" Ягъни мән наҗат? Ничек котылу була? Ничек котылабыз? Ничек котылырга Аллаһның газабыннан дип сорагач, җәмәгать аларның уйлары, фикерләре нинди булган? Котылу хакында уйлаганнар. Җәһәннәмнән котылу, җәннәткә керү, Аллаһның рәхмәтенә ирешү, бөтен уйлары. Менә ничек алар ислам динен саклаганнар һәм күтәргәннәр. Менә ни өчен ислам дине җәелгән бөтен дөньяга. Ничек котылырга? Уйлап утырганнар. Үткән җомгада тыңладык. Госман кайгырып утырган. Хәтта Гомәрнең сәлам биргәнен ишетми. Гомәр дә уйлаган шуны, Әбу Бәкер дә уйлаган. Гукбә ибн Амиргә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм котылу нәрсә дип сорагач, җавап бирә: Имлик алейка лисанук. Телеңне тый ди. Телеңне тый. Икенче киңәш әйтә, Вәл ясәака бәйтүк, өең сине сыйдырсын. Күбрәк игътибарыңны өеңә бир, өй гаиләңә бир, аларга гыйлем бир, өйрәт, фетнәләрдән сакла. Өең сине сыйдырсын, кеше эшенә тыгылып йөрмә. Өеңдәге үзеңнең гаепләрең, үзеңнең өең, үзеңнең хатының, балаларыңны кайгырт. Өең сине сыйдырсын. Фетнәләрдән саклан, ди. Төрле бозыклыклардан, начарлыклардан саклан, өең сине сыйдырсын. Һәм өченчесе әйтә, котылуның өченче сәбәбе, вәбки аля хатиятик. Хаталарың өчен ела, ди, гөнаһларың өчен ела. Кайчан елаганыбыз бар хаталарыбыз өчен, җәмәгать? Гөнаһларыбыз өчен. Кемдер нәрсәдер эшләгән, кемдер эчкән, зина кылган, Отыш уеннары уйнаган, харамнарны эшләгән. Елап утыр. Ягъни кеше алдында түгел, үзең генә калган вакытта ела. Вәбки гала хатият. Үкен. Эх, шушы вакытта, яшь вакытларда без йөри идек, эх, рәхәт вакытлар бар иде дип, җәмәгать хәтта намазга баскан, мәчеткә йөргән кешеләр арасында да гөнаһларын искә төшереп шатланып утыручылар бар. Гөнаһларын искә төшереп, гөнаһ икәнлеген белми. Шушындый гөнаһларны уйлап, искә төшереп, шулай эшли идек дип әйтеп, ягъни ул аны үкенеп, елап искә алырга тиеш. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шушы киңәшенең иң беренчесендә ничек диде? Имлик алейка лисан. Сиңа телеңне тыю вәҗиб булсын ди, тиеш булсын ди. Икенче хадис. Озын бер хадистә Муаз ибн Җәбәл. Муаз ибн Җәбәл килә дә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм янына тагын шул кайгысы җәмәгать. Килгәндә, я Расулаллаһ, эй Аллаһның илчесе, дуллани аля амалин юдхилуни җәннә ва юбагидуни анин нар. Эй Аллаһ илчесе, мине җәннәткә кертә торган гамәл өйрәт, Җәннәтле итсен, җәһәннәмнән ерагайтсын, ди. Менә аларның җәмәгать бөтен һиммәтләре, бөтен уйлары, фикерләре, бөтен кызыксынулары, бөтен кайгылары шул. Чөнки җәмәгать җәннәткә керә алмый кеше, әгәр дә дөньяның җәннәтенә кермәсә. Бу галимнәр сүзе. Дөньяның җәннәтенә керергә тиеш. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешү өчен изге гамәлләрне рәхәтләнеп кылырга тиешле һәм гөнаһлардан сакланырга тиешле. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм ничек дип җавап бирә? Ләкад сәәлтә ан азим ди. Эй Муаз, син бик зур нәрсә сорадың бит әле ди. Син бик зур нәрсә сорадың ди. Ләкин син сораган нәрсә ул бик җиңел ди, җәннәткә керү һәм җәһәннәмнән котылу, ләкин барысына да җиңел түгел ди. Галә мән яссарахуллаһ. Иллә мәгәр Аллаһ Тәгалә кемгә насыйп итә, кемгә ярдәм итә, шушы кешегә генә ди, җәннәткә керү һәм җәһәннәмнән котылу җиңел булыр ди. Шуның өчен Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк, бөтен эшебездә ярдәмне. Син кемнең аркасындадыр, кемнең сәбәбендәдер дингә кермәдең. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булды. Әлбәттә, кемдер сәбәп булды, ләкин Аллаһ Тәгалә сине кертмәсә, шушы туры юлга син керә алмый. Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк, җәмәгать, җиңеллекне, ярдәмне. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, җәннәткә керә торган һәм җәһәннәмнән ерагайта торган гамәлләрне ничек дип әйтә? Тәгъбудуллаһ ва ла тушрику бихи шәй'a. Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кыл ди. Гыйбадәт кыл Аллаһ Тәгаләгә. Ләкин аны берәү белән дә бер нәрсә белән дә тиң күрмә. Аллаһ булсын беренче урында. Бер нәрсә белән дә Аллаһ Тәгаләне тиң күрмә. Сораганда да, ялварганда да, курыкканда да, яратканда да, өметләнгәндә дә, таянганда да беренче урында Аллаһ. Вә тукыймус-салә, вә ту'ти-ззәкә, вә тасуму Рамадан, вә тәхуҗҗул бәйт. Ислам диненең биш баганасын санап чыга Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Намаз укыйсың, зәкят бирәсең ди, ураза тотасың ди, хаҗ кыласың ди. Аннары Мугазгә әйтә, ә сиңа хәбәр биримме, күрсәтимме сиңа ди. Тагын да яхшылык ишекләрен күрсәтимме? Әлбәттә, ди, эй Аллаһ илчесе, ди. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейһи ва сәлләм, ас-сауму җуннатун, ди. Ураза тоту, ди, ул калкан, ди. Җәһәннәм газабыннан. Вас-садакату тутфиул хатиата кама ютфиул маун нар. Садака бирү хаталарыңны, гөнаһларыңны сүндерә, юк итә, Су утны сүндергән кебек ди. Һәм әйтә, "Вассалату раҗули вассалату раҗули фи җауфил ләйл." Төн уртасында кешенең укыган намазы ди. Хәерлелеккә, яхшылыкка алып бара торган әйбер. Һәм аннары әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм, сиңа хәбәр итимме ди, эшнең башы хакында ди. Таянычы хакында һәм өсте хакында. Әлбәттә дигәч, Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, бөтен эшнең башы ислам. Аллаһка бирелү, тапшырылу ди. Таяна торган әйберең ди, намаз ди. Намаздан башка таянып булмый бер кая да. Намазың юк, бетте, бер нәрсә юк. Вә зирвату сәнәмихи, аның өсте ди, очы ди, җиһад ди, тырышу Аллаһ юлында. Җаның һәм малың белән тырышу ди. Җәмәгать ахырдан әйтә, эй, Муаз, хәбәр биримме ди, менә хәзер мин сиңа биргән киңәшләрнең барысын да җыештырып, тотып торучы әйбер хакында ди. Җыештырып, тотып тора торган әйбер хакында хәбәр биримме? Намазыңны да, хаҗыңны да, уразаңны да, садакаңны да, исламны да, бөтенесен дә үзенә җыештырып тора торган әйбер турында хәбәр биримме дигәч, эй, Аллаһ илчесе, әлбәттә, хәбәр бир дигәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм телен чыгара да әйтә: Куффа алейка һәдә ди. Тыя күр шушы әйберне. Шушы телең аркасында намазыңның да, уразаңның да, зәкәтеңнең дә, хаҗыңның да Бөтенесенең дә әҗере югала дигән сүз. Телеңне тый. Тел белән җәмәгать кеше мактана да бит әле. Масаеп та йөри. Садака биргәч рәнҗетә дә. Мәсәлән, бирә үзе садаканы, туя белмәдең инде ди. Мин бирмәсәм, әллә кайчан сиңа беркем дә ярдәм итә алмый иде. Шул вакытта мин булдым, ягъни үзенең изгелекләрен искә төшерде. Тел, бөтенесе җәмәгать телгә әйләнеп кайта. Шуңа күрә җәмәгать баштан пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шуның хәтле озын нинди изге гамәл бар, бөтенесендә изге гамәлләрне күрсәтте. Җәннәткә керергә юл сорады бит Муаз ибн Җәбәл. Җәннәткә кертә торган, җәһәннәмнән ерагайта торган әйберләр турында сорады. Пәйгамбәребез әйтеп чыкты барысын да, җәмәгать. Ахырдан әйтә, шушыларның барысын да җыештырып, ди, тотып тора торган әйбер турында, ди, әйтәм, ди. Телеңне тыйсаң, ди, шушы әйберләр исән-сау булыр. Ягъни, авызына су кабып, бер нәрсәгә дә дәшмичә йөрә дигән сүз түгел. Хәерле булган эшләрне эшлә, сөйлә. Менә бит, сөйләмичә булмый, мөнбәргә басып сөйләмичә булмый. Хәерле булган Аллаһның сүзләрен, пәйгамбәребезнең хадисләрен сөйләү бу синең яклы. Әгәр начар сүз сөйләдең икән, бу сиңа каршы. Шуның өчен җәмәгать Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә, "Ва кулу каулан сәдида", яхшы, дөрес булган, тугры булган, урынына барып җитә торган сүзләрне сөйләгез. Шул вакытта ди Аллаһ Раббыбыз әйтә, нәтиҗәсен әйтә. Нәрсә була бу кешеләргә, яхшы сүзләрне генә сөйләгән кешеләргә? Аллаһ риза булган сүзләрне генә сөйләгән кешеләргә нәрсә була? Юслих лакум әгъмалакум ди. Сезнең гамәлләрегезне төзек кылыр. Җитешле Аллаһ Тәгалә кабул итә торган гамәлләрдән булыр ди сезнең гамәлләрегез ди. Пәйгамбәребезнең хәдисенә әйләнеп кайтабыз. Әгәр шундый сүзләрне сөйләсәгез, сезнең гамәлләрегез төзек булыр, димәк Аллаһ Тәгалә кабул итәр ди. Вә ягъфир ләкум зунубакум. Гөнаһларыгызны гафу итәр. Ахырдан әйтә, Вә мән ютигиллаһа вә расуләһу фәкад фаза фәүзән азима. Әгәр берәү Аллаһ Тәгаләгә итагать итсә һәм аның илчесенә итагать итсә, менә шушы сүзләр буенча гамәл кылса, нәрсә ди? Фәкад фаза фәүзән азима. Иң олы җиңүгә иреште ул кеше ди. Ул иң олы җиңүгә ирешкәч, әлбәттә, җәһәннәмнән котылачак һәм җәннәтле булачак. Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы ишеткәннәребезне колакларыбыз аша кертеп, калебләребезгә урнаштырып, шуның белән гамәл кылырга һәм ни дә булса телебез белән сөйләргә туры килсә, иң беренче уйларга шушы сүземнән, шушы сүзләремнән Аллаһ Тәгалә ризамы, юкмы дип әйтеп уйлап, шуннан соң гына шушы телләребез белән Аллаһ Тәгалә риза булган сүзләрне сөйләргә һәм үзенең Раббыбыз Аллаһ Тәгалә үзенең ризалыгына ирешергә һәр барчаларыбызга да насыйп кылса иде. Вальхамдулиллаһи раббил аләмин. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин. واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم السميع الدعاء. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.